Аллах Тағала Құр'ан-ы Каримде айтты, "Валанаблуаннакум" диде, һич шексез без сезне сынаячакбыз диде, төрледән төрле сынаулар белән, саулык, сәламәтлегегезне дә киметербез, туганнарыгызны да, якын кешеләрегезне дә юк итәрбез, алырбыз диде, басудагы игеннәрегезне дә киметербез диде. Шуңа күрә, әлбәттә, шул сынауларның берсе Аллах Тағала инде элек-электән йогышлы авырулар ул бирде кешелеккә. Булсын ул ваба, чума чире, менә булсын анда испанка дип әйтәбез бит инде. Ул хадисләрдә дә бар. Сөйкле пәйгамбәребезгә кадәр дә булды, ул пәйгамбәрбез вакытында да булды. Шуңа күрә, әлбәттә, моны инде Аллаһның зур бер сынавы итеп кабул итәргә кирәк һәм авырткан вакытта, авыр вакытта кешеләр берләшергә тиеш, кешеләр ярдәмләшергә тиеш. Бер-береңә кайгы килде икән, аңа сөенергә кирәкмәй. Киресенчә кайгырырга кирәк. Аннарысын инде менә сәбәбен кылырга кирәк. Әлбәттә, булсын мул карантин, чөнки сөйкле пәйгамбәребез әйтте, бер шәһәрдә, бер урында, бер халыкта ваба ширин таралуын белсәң, кирмә диде, кирсәң чыкма диде. Шулай бит. Икенче бер хадистә арысланнан качкан кебек кач диде. Шуңа күрә исламда теге Аллага тапшырдым, бисмилла, нәрсә булса булыр дип кирип китү андай бер юк. Шуңа күрә сакланырга кирәк, гаиләләрне сакларга кирәк. Хөкүмәт тарафыннан куела икән төрле таләпләр, менә үзебездәген күрәбез, шулай бит, мәчетләрдә намазларыбызны кыскарттык, фарыз дәрәҗәсенә җомгаларыбызны кыскартабыз. Әле Алла сакласын, бөтенләй ябылырга да мөмкин һәм күңел килешми, күңел ризалашмый, ләкин бу дөрес. Бу дөрес. Шуңа күрә сакланырга кирәк, Аллаһ сакланганны саклыйм дигән. Һәм инде әлбәттә безгә дәресләр алырга кирәк. Шушыннан ул бит менә ниндидер Голливуд киносындагы кебек башка планетадан дошманнар да килеп безгә ябырылмады. Шулай бит? Безнең система ПВО да басып тора, самолетларыбыз да көчле, дошманны кертми. Ләкин карагыз, килде бер микроб һәм таралды. Санаулы көннәр эчендә бөтен галәм буйлап таралды. Оборонада бер нәрсә эшли алмый, армиядә бер нәрсә эшли алмый. Карагыз, Европада алга киткән илләрдә, Италия, Испания, врачлар нишләргә белмиләр. Менә кичкенә бер микроб, шуны күзгә дә күренми, шуны җиңә алмыйбыз. Шуңа күрә бу Аллаһның бар бит шундый вама яғләму җунуда раббика илля ху, Раббыңның гаскәрен аннан башка бер кем дә белмәс ди. Менә без уйлыйбыз, нәрсәдер була дип. Ничә ел халыкка сөйлибез, Америкадан сакланыгыз дип, менә килде дә чыкты шундый бер бәла. Шуңа күрә Аллаһтан дуга кылып сорыйк инде, Раббым кытылдырсын безне бу бәладән. Инде кемнәр туганнарын югалткан булсалар, бик авыр нәрсә, шулай ук сабырлык бирсен аларга һәм исән-имин кытылып, инде Раббым алга таба тормышыбызны дәвам итәргә насыйп итсен.